الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منكم رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Endi bizning hozirjon yoz jetdi. Uzoqlamay endi jay jetashak. Endi yoz bizning motor yashil. Endi ol ko'p kishi shun bilan tega mavg'ib, tega ish bilan mavg'ib, hazbetini ish ko'p. Oxiratni unuta, Alloh taolani unuta. Bugungi mening va'zim shusha biroz shusha dunyodan azrak dunyoning esirikligidan oynata turgan ayber turunda söylәсе килә. Ул була үлем. Без инде үлем турында бик сөйләшергә яратмыйбыз. Инде әмма Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу хадисендә килә, Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу ишрак теге ләззәтләрне кисүче турында уйлагыз ди, искә төшерегез ди. Ана сора насау ләззәтләрне кисүче ул айтты үлем дип. Үлем турында безгә күбрәк уйларга кирәк. Ул безне инде дөньяның исереклегеннән уята дип әйтәбез инде. Менә кай вакытны без инде кешеләрне озатабыз кабергә хәтле. Кай бер кеше уйлана, минем дә анда ятасым бар дип, минем дә аны куялар дип. Нәзәрәк уйланырга кирәк, аның турында уйларга кирәк. Безне инде бөтенебезне үлем көтәчәк, аннан качып булмый. Уйлыйсыңмы, уйламыйсыңмы, аның турында барыбер уйларга туры киләчәк. Аллаһ Таала Кур'ан-ы Кәримдә әйтә: "Фалаула иза балагатил хулқум ва антум хина изин танзурун. Ва нахну aqrabu илейхи минкум, валакин ла тубсирун." Әл-Вакыйга сурасы 83-85 аятларда Аллаһ Таала әйтә: "Кошанды җан инде Tomaqqa haqda жетсә ди. Вантум хина иден танзурун. Сез ди шушы кешегә карап торасыз ди, янәшәп торасыз ди. Ванахну aqrabu илейхи минкум валакин ла тубсирун. Әмма без сезгә караганда ди шушы кешегә якынрак ди. Коръәндә Әл-Вакыйга сурасында 83-85 аятта Аллаһ Таала әйтә шулай ди. Шушы аят безгә әйтә, ягъни Аллаһ безгә әйтә Коръәндә. Безнең җаныбыз тамактан чыга, гар-гарадан. Ягъни кайчан кеше ике дөнья арасында ятканда, теге дөньяда да түгел, уже бу дөньяда түгел. Ягъни уже кешенең күзе йомылган, әмма йөрәк әле эшли, әле теге дөньяга чыкмаган. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, шушы кеше ди фәрештәләрне күрә башлый ди. Яисә ул фәрештәләр иҗмахтан килә. Рахмат фәрештәләрне ди. Яисә ул фәрештәләр тамуктан килә, газап фәрештәләре ди. Иң соңгысы җан ала торган фәрештә килә, ул үлем фәрештә дип атала. Шушы үлем фәрештә җанны алачак, аны ерактан күрә кеше, Аланан аяктан алып, менә моннан җан, менә моннан тамуктан чыга дип килә, менә Коръәндә шулай дип Аллаһ Таала әйтә инде. Тамактан җан чыгар ди. Сез шул вакытта шушы кешегә карап торасыз ди. Әмма Аллаһ Таала әйтә, без шушы кешегә ди якынрак ди сезгә караганда ди. Ягъни Аллаһ Таала үзе дә якын, һәм фәрештәләр белән дә якын. Фәрештәләр ул вакытта янәшә шушы үлгән кеше янында икән. Икенче аят. Калла иза балагатил тарaqi ва qila man raqa ва dhanna annahu firaqa والتفت الساق بالساق
إلى ربك يومئذ المساق فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمتع أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de aytı, Qiyamah suresi 26 oyetten başlap endi 35 oyetga xatli. Allah Teala şu oyetda aytı: Kalla iza balagati taraqi. Yuqali ong bo'ling'iz de, agar jon ko'krakning yuqori yog'ina yetsa de. Mana ko'krakning ustagi yog'ina yetsa de. Vadan ondara aytila vaqila man raqa. Shu vaqtda kishiga kim daru berir? Ile shu kishiga kim ani endi ishkirir, ya'ni kiri jon ketgach, kiri jonni kiri qaytarir deb Alloh taolo aytgan. Nindigina daru bermasin, nishikkina ishkirib aytmasin, jon shiqdi ekan, sen bu dunyoga uni qaytara olmaysan. Ya'ni tigi dunyodan bu dunyoga qaytartirgan, jonni qaytartirgan farishta yo'q. Biz bilamiz, bizga jon ona qornida kirdi. Muhammad Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdi, shu jon bo'yicha siz butuningizda ona qornida turli proses o'tasiz deydi. Birinchi 40 kunda siz bir tomchi bo'lib yotasiz ona qornida deydi. Ikkinchi 40 kunda uyushgan qon kebek bo'lasiz deydi. Uchinchi 40 kunda sheynilgan it kebek bo'lasiz deydi. Andara Muhammad Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdi, Alloh taolo farishtani jibara jon bilan deydi. Shu farishta ona qornida jon irada, kishi mayitdan tiri bo'lar. Bola ona qornida silkina boshlaydi. So'rov shunday, jon qo'yan baroqa kelgan u. Ona qornida kishi nishi kirdi u. Mana bu mo'jiza. Bu bek zo'r mo'jiza. Ona qornidan biz bilamiz, bola nishik chiqa. Nonishik bola ona qornina kirdi, bizga ko'rinmaydi. Ammo Alloh taolo aytadi, mana shunday proses o'tasiz deyib, jon bizning tanimiz bor, bizning jonimiz bor. Bizning tanning asli u jon. Jon yo'q ekan, tan u shirbita. Bizning tandagi bo'lgan amir, podsho u jon bo'lar. Jon qo'sha ekan teginda qorara ko'zlar, teginda qori. Eshitirga qo'sha ekan quloqlar eshita. Qo'llar bilan tutara qo'sha ekan qo'llar tutar. Oyoqlarni naqshulaq jon amir qila, oyoqlar bara boshlaydi. Bizning jonimizni Alloh taolo ko'pdan endi baroqa keltirgan. Alloh taolo Qur'onda aytadi, "Eng birinchi odamni baroqa keltirdim" deydi. Ondara o'sha odamdan butun jonlarni chiqardim deydi. Adam baroqa kelgach, bizni Alloh taolo jonlarni o'sha baroqa keltirgan. O'sha jonlar o'sha qo'yadir yashagan, qo'yadir bo'lgan. Bizdan yashirilgan. Alloh taolo bizdan uni yashirdi, biz uni bilmaymiz, bizning pamitda yo'q. Ham vaqt yetgach o'sha jonni Alloh taolo ona qornina kirdi. Ham jon ona qornina kirganda yengil kira. Bola sezmaydi. Hamma biz bu dunyoga chiqamiz, bu dunyoda yashaymiz. Bu bo'laydi bizning 3-dunyo. Eng birinchi dunyo bizning bo'ldi, Alloh taolo bizning jonlarni baroqa keltirgan vaqtda. Ikkinchi dunyo bo'ldi bizning ona qornida. 3-dunyo mana bu dunyo. Ham 4-si yashash o'rni bo'lacak bizning barzax, ul qabr. Qabrdan ul 4-chi bo'ladi. Qabrdan chiqqach qiyomat kuni bo'ladi. Ul 5-chi yashash dunyosi. Qiyomat kunida. Qiyomat kunidan so'ng esa ijmoh, esa tamoq, ul bo'la 6-chi yashash o'rni. U bo'la so'nggisi endi. Mana jon bizning shunday 6 proses o'tar ekan. Biz hozir 3-prosesda, 3-stadiyada bu dunyoda biz yashaymiz. Ondara Alloh taolo aytadi o'sha oyatda: "Va dhanna annahu al-firaqa." Qo'shan jon munda xat eshitadi, Alloh taolo aytadi.
Кеше все, уйди башы, все, бу уже бу дөньядан аерылышу. Все, үлем җитте дип кеше уже уйлый. Коръәндә Алла Тәгалә дип әйтә. Все, миңа үлем килде дип кеше уже уйлый. وَالْتَفَّتِ السَّاقُ بِالسَّاقِ إِلَى رَبِّكَ يَوْمَئِذٍ الْمَسَاقُ. Алла Тәгалә Коръән-и Кәримдә әйтә, дәвам итә. Дөньядан китә торган бу кешегә катылык өстенә катылык өстәлер. Ягъни дөньядан якыннарыннан аерылу, Аллаһыдан курку һәм җан бирү авырлыгы дигән. Кеше инде шушы үлем түшәгәндә ятканда аңар җиңел түгел. Җан тәннән аерыла тамыры белән. Безнең тәнебезгә шәнешкә дә ничек авырта башлый. Теш авыртса да ничек авырта, баш авыртса да ничек авырта, без аны сизәбез. Бу җан тамыры белән чыга. Кешегә физик яктан да авыр, мораль яктан да авыр. Мораль яктан авыр син бу якты дөньяны калдырасың. Үзенең ияләнгән гаиләне калдырасың, машинаны калдырасың, шушы матур йортны калдырасың. Шулай мораль ягынан авыр, кая барганын син әле белмисең. Җмәккә барасыңмы, тамакка барасыңмы? Шуның өчен кеше ул вакытта авыр. Тән ягыннан да һәм җан ягыннан да. Бүген бармак Раббың хузурындадыр, ягъни Аллаһка кайтабыз без ул вакытта. Имансыз, динсез кеше Раббысы хузурында баргач, мәңгегә алдалганын белер. Ул ышанырга тиешле нәрсәләргә ышанмады һәм намазы укымады ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Фәлә саддака ва ла салла ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Ягъни монда Аллаһ Тәгалә искә төшерә, Аллаһ Тәгаләне Аллаһка иман китермәде. Фәрештәләргә иман китермәде, кыямәт көне иман китермәде, аларны ялганга тотты ди. Һәм намаз укымады ди. Бу кешегә бик яман булачак. Кем Аллаһка ышанмады, кем пәйгамбәргә ышанмады саллаллаһу алейһи ва саллям, кем фәрештәләргә ышанмады, кем кыямәт көне ышанмады, язмышка ышанмады, һәм намаз укымады ди. Аны эше яман булачак. Вәләкин кәззәбә ва тавалла, Аллаһ Тәгалә әйтә, ләкин Коръәнне ялганга тотты һәм кабул итүдән баш тартты ди. Сумма зәһәбә илә ахлихи ятаматта. Моның соңында үзенең җәмәгатенә тәкәбберләнеп, кирелә барды ди. Ягъни кафир кеше ул Аллаһка ышанмый, пәйгамбәргә ышанмый, һәм ул тәкәббер була. Аллаһ каршында тәкәббер иң беренче. Сумма әүлә ләкә фәәүлә, сумма әүлә ләкә фәәүлә. Аллаһ Тәгалә әйтә, мондый кешегә ди кайгы ди. Андары тагын да кайгы ди Аллаһ Тәгалә әйтә, кайгы хәсрәт шушы кешегә ди. Менә Аллаһ Тәгалә шушы аятта шушы нәрсәне искә төшерә. Андары икенче аятта Аллаһ Тәгалә әйтә, иннәлләзина калу раббана Аллаһу сумма истақаму татаназзалу алейкумул малаика ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياءكم في الحياة الدنيا في الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزولا من غفور رحيم. Allah Teala devam iter şu ayette derse Müseyta koysaları diye eyttiler diye bizim Rabbimiz Allah. Andalar şu dinde nık buldular diye. Olarga şu vakitte ferişteler çeler diye. Ala tahafu kurakmağız diye ve la tahzanu ham kaygırmağız diye. Mene eyttik bitinde kişiye ulan vakitte ağır. Moral yoktan da ağır, hem fizik yoktan da ağır. Ул үзенең гаиләсен калдыра, туганнарын калдыра. Аны фәрештәләр килеп, шушы җанны тынычландыра. Бу инде кайсы җанны? Кем Аллаһка ышанган һәм намазлар укыган, уразалар тотканнар, шушы җан турында сүз бара. Аларга фәрештәләр килә, шушы җанны тынычландыра. Һәм кайгырма дип әйтәләр. Кеше бит инде киләчәк турында кайгыра, кая барасын белми. Фәрештәләр моны тынычландыра һәм бу кеше тынычлана. Һәм җәннәт белән сөендерәләр моны. Сиңа вәгъдә ителгән җәннәт белән сөен дип алар фәрештәләр әйтәләр. Без ди фәрештәләр әйтәләр, дөньяда да сезнең өчен ярдәмче булдык ди. Һәм ахиратта да ярдәмче булабыз дип әйтәләр.
Ham jannatda sizga nasibingiz shul bo'lar deb aytirlar. Sizning nafaslaringiz, sizning ya'ni jonlaringiz nasibingiz shul bo'lar deydi. Ham Alloh taoladan g'afu etu bo'lar deydi. Ham ona rahimligi bo'lar deydi. Mana bunda birinchi oyat keldi, kafir turunda nechik ul o'lar. Ikkinchi oyat keldi, iymonni kishi turunda nechik o'lar. Shuning uchun bek muhim, bu biz masjidga yuribmiz, jumaga boru, namozlar o'qib, ro'zalar tutib, kishilar qo'shanda izgilik qilib bek muhim. O'lgach u bizga bek kerak bo'lacak, ammo u vaqtda o'zsin bo'lacak. Subhanak va bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka va atubu ilayk. Wassami'u du'a. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من صلى وصام اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد بعدد من قعد وقم وصل وسلم عليه وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى أهل طاعتك أجمعين من أهل السماوات والأرضين ورحمنا واغفرنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم الخلفاء الراشدين ومر المدينة الذين قضوا بالحق وكانوا يعدلون. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات ورافع الدرجات ومنزل البركات وقاضي الحاجات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر من نصر الدين وخذل من خذل الدين عباد الله. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العلي العظيم الحي القيوم يذكركم واشكروه يزيدكم واستغفروه يغفر لكم ولذكر الله تبارك وتعالى أعلى وأول وأعز وأجل وأعظم وأتم وأكبر. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وأقيم الصلاة.